Наталья Иванова темір отынышқа жегіп 23 000 шақырымнан ортық ора узарға тілі. Әліге оның 3 000-ін өтіп, башқалабызға да келген. Аңа қазір 45 яш, шуның 28 елін шикәр шире белән ауырый. Үзе яшәгән Ставрополь шәһәреннән юлга кузгала. Исәбе Владивостокка кадәр җитеп, сентябрь урталарына өенә әйләнеп кайту. Одно из таких больших событий. Мотоцикл йөртү таныклыгын узган елда мотоциклны февральдә алдым да сәяхәткә кузгалдым. Мәскәүдә чакта ул кызуга чыдамады, ватылды. 3 көн элек кенә яңа мотоцикллы булдым. Юлда төрле хәлләр була. Ягулык бетеп сүнеп тә калдым, яңгырлар да комачаулый. Нияте изге кешегә ярдәм итүчеләр табыла. Наталья Иванованың максаты үзе кебекләргә тулы канлы яшәү рәвеше алып бару мөмкин икәнен исбатлау. Шуңа күрә аны һәр шәһәр саен диярлек диабет белән авыручыларга ярдәм күрсәтүче оешма вәкилләре каршы ала. Ул үзе дә шундый берләшмәләрнең берсен җитәкли. Для меня, конечно, было интересно познакомиться с... Аның рухи яктан нык булуына сокландым. Мин үземдә шикәр шире белән авырыйм. Мондый очрашулар күпкә иретә. Ул тормышка яратып карый һәм безгә дә үрнәк булып тора. Моңа кадәр ул берничә сәяхәттә булган инде. Ставропольдан Төмәнгә һәм Новосибирскига кадәрге араларны велосипедта үткән. Хәзер исә җилдән дә җитез мотоцикл бар дип сөенә. Наталья Иванова үзенең мотоциклын яратып кына граф дип атаган. Биредән сәяхәт вакытында кирәге чыгарга мөмкин әйберләр бик күп. Мәсәлән, палаткасы, менә монда ашау кирәк яраклары һәм әлбәттә инде дарулары да бар. Бик күпләрнең игътибарын җәлеп иткән әлем. Анда шикәр ширенә каршы көрәшеп яшәү дип язылган. Инсулин, подача идет непрерывно. Үзеннән инсулин белән тәэмин итеп торган җайланмасын калдырмый ул. Гомумән саклану чараларын алдан күрергә күнеккән Наталья коронавируска каршы вакцина да ясаткан. Мое путешествие, оно в большей степени показывает того, что... Мин әлеге сәяхәтемдә теләк булса башкарып чыгалмас эшләр юк икәнен күрсәтергә телим. Бигрәк тә шикәр шире белән авыручыларның тормышка карашын үзгәртәсем килә. Бәлки кемнәргәдер ярдәм дә итә алырмын. Хәтта үз туган көнендә юлда Байкал ярында уздырачак ул. Чиләбедән Төмәнгә кадәр араны тракторда да барам ди. Әлегә исә тимер атында Уфага юл тота. Инзилә Хөсәйнова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.